Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина таба кайбер темалар турында. Мәҗбүри изоляция сәүдә үзәгендә паспорт күрсәтү комендант сәгате Татарстанда COVID-19-га каршы яңа чикләүләр турында карар имзаланды. Шалда беренче салкыннар күзәтелә, тимер атны кайчан кышкыга киендергә һәм яраклы резинаны ничек сайларга. Тугай районда тагын бер авыл җирлеге газлы булды. Улышилне авылына караучы Филатовка микрорайонына тантаналы рәвештә газ җибәрделәр. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 183 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 27 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 29 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 30,416 очрагы билгеле. Аларның 25,100 төрелгән, 118 узган тәүлектә. Мәҗбүри изоляция сәүдә үзәгендә паспорт күрсәтү комендант сәгате. Татарстанда COVID-19-га каршы яңа чикләүләр турында карар имзаланды. Исегезгә төшерәбез, 30 октябрьдан 7 ноябрьгә кадәр хезмәт хакын саклап калып, ял көннәре узачак. Әлеге чаралар яңа коронавирус инфекциясының алга таба таралуына юл куймас өчен күрелә. Кемнәр һәм нинди режимда эшләячәк? Татарстанда киләсе эшләми торган атнада кем ял итәчәк? Хәбәрчебез дәвам итә. Республика хакимияте ял көннәрендә бизнес шише турында фикер алышты. Шулай итеп, сәүдә үзәкләре, кибетләр һәм җәмәгать туклану йортлары сатып алучылар өчен ачык булачак. Ләкин көндезге вакытта гына. Яңа кагыйдәләр буенча төнге 12-дән даруханәләр һәм автозаправкаларга гына эшләргә рөхсәт ителә. Яңа кагыйдәләр буенча сәүдә үзәкләренә керү бары QR-код ярдәмендә, шулай ук сертификатның дөрес булуын раслау өчен паспорт яки башка документ күрсәтеп булачак. 30 октябрьдән бәлик булмаганнарның ата-анасы сәүдә үзәкләрендә булуы тыела. Говоря о предъявлении QR-кода, хочу сразу обозначить одну позицию, которая подтверждает необходимость тому, кто предъявляет QR-код, подтвердить, что данный QR-код принадлежит ему. Подтверждение может производиться любым документом, удостоверяющим личность, а также теми же самыми справками с места работы, но с наличием фотографии. Күңел ачу чараларда тыелачак, ял көннәрендә эшне бартик махсус хезмәт эшчеләре, хакимият вәкилләре, төзүчеләр һәм медиклар гына дәвам итәчәк. Күп функцияле үзәк һәм белем бирү учреждениеларда ябылмый. Запреты, в частности, распространяются на проведение зрелищно-развлекательных мероприятий, в том числе для детей, а также иных массовых мероприятий с участием граждан. Запрет на оказание в ночное время услуг общественного питания с 23:00 до 6 утра, за исключением оказания услуг на территории автовокзалов, вокзалов, аэропортов. 30 октябрьдан шулай ук 60 яшьтән өлкәнрәкләр гражданнар өчен мәҗбүри үзизоляцияләү кертелә. Чөнки нәкъ менә бу категория кешеләр коронавирустан аеруча нык зыян күрә. Сәламәтлек саклау министры Марат Садыков сүзләренә караганда, хәзерге вакытта COVID-19 белән авыручы пациентлар өчен 7500 койка җәелдерелгән, аларның 9,5% гына буш. Для того, чтобы управлять смертностью, надо управлять заболеваемостью. А управлять заболеваемостью у нас только два пути. Первое – это чтобы привать и пить процесс. Это то, что мы сегодня вводим определенные меры ограничения. И второе – это вакцинация. Другого пути нет. Шулай ук матбугат конференциясында 15 ноябрьдән үз көченә керәчәк чикләүләр дә яңгырады. Шулай итеп, театр һәм кинозалларда, циркларда һәм концерт майданчыкларында, шулай ук фитнес үзәкләрдә QR-код таләп ителә башлаячак. Республикада чикләү чаралары эпидемия хәле яхшырганга кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, яңалыклар. Шалда беренче салкыннар күзәтелә, тиздән юллар кар һәм буз белән капланачак. Берәүләр җәйге резинаны кышкыга алыштырган, инде икенчеләре шиплы шиннар асфальт өслегендә бозылудан куркып җитди суыкларны һәм явым-төшемнәрне көтә. Тимер атны кайчан кышкыга киендергә һәм яраклы резинаны ничек сакларга тулырак хәбәрчебез материалында. Шәһәр юлларында беренче кар барлыкка килде һәм күп кенә машина йөртүчеләр үз машиналарының кышкы сезонга әзерлеге турында уйлана башлады. Кыш көтмәгәндә килмәсен өчен белгечләр җәйге резинаны кышкыга алыштыру турында алдан ук уйланырга киңәш итә. На самом деле это необходимо делать заранее, потому что никогда нельзя предвидеть, когда температура снизится, когда
гололед будет. Чем плоха летняя резина в это время года? Свойство резины теряется, плохое пятно контакта, и резина становится жесткой, естественно. Тәгәрмәчләрен кышкыга алмаштырырга теләүчеләр аз түгел, клиентларны язу даими алып барыла диләр шиномонтаж сервислары хезмәткәрләре. Тик әлегә зур ажиотаж юк, кайбер шәһәрдәшләр резина алмаштыру өчен әле вакыт бар дип саный. Я думаю, рано еще пока. То есть еще можно покататься на летней? Да. А когда стоит менять тогда на зимнюю, Ну, по-вашему? недель 2-3 можно менять уже. А если все-таки похолодает резко, что будете делать? Аккуратно ездить. Ну, потому что нужно посмотреть прогноз погоды, посмотреть на термометры и вспомнить, что нам рекомендуют эксперты. Они рекомендуют переобувать резину, когда температура воздуха от +5 и начинает снижаться и падать. Вот. Ну, чтобы потом опять не попасть врасплох, да, и, не дай бог, не угодить в ДТП. Резина алыштыру белән автомобильне кышкы сезонга әзерләү әле тамамланмый. Хуҗага машинаның барлык техник характеристикларын тикшерергә, кирәк булганда аккумуляторны яңартырга һәм барлык йозакларны, элмәкләрне һәм резина ныгытмаларны майларга кирәк. Инде хәзер үк машина йөртүчеләргә тынычрак машина йөртү стиленә күчәргә кирәк. Лилия Гатина, Арина Аразова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Тукай районында тагын бер авыл җирлеге газлы булды. Бүген олы Шилне авылына караучы Филатовка микрорайонына тантаналы рәвештә газ җибәрделәр. Эшләр газлаштыру фонды кысаларында алып барылды. Бергә Татарстанның инженер шелтәрләре баш идарәсе директоры Җәүдәт Миннәхмәтов та килде. Теманы хәбәрчебез Лилия Хабибҗанова дәвам итә. Менә ул көтеп алынган бәхетле мизгелләр. Олы Шилне авыл җирлегенә караучы Филатовка микрорайоны халкы да газлы булды. Зәңгәр ягулык 400-гә якын шәхси йортка җибәрелде. Озынлыгы 9 километрдан артып китә. Без туялмаган әйбер су белән газ, менә шушы туялмаган әйберләрнең берсе, җитмәгән әйберләрнең берсе буенча Җәүдәт Миткач безнең зур ярдәмчебез. Шуңа күрә мин менә сезнең алда бик олы рәхмәтләрне әйтәм аның өчен. Беренчеләрдән булып газ Сафинар гаиләсеннән старт алды. Яшь гаилә шәхси йортка гыйнвар аенда гына күченгән. Газ кертүләрен озак көтәсе булмады диләр. Хәзер яңа елны инде газда пешкән ризыклар белән каршы алачакбыз дип сөенә алар. Бик шат, шундый тантаналы рәвештә газ кертүләренә, алга таба да газ ягылуы белән алга таба да рәхәтен күреп яшәргә язсын. Без үзебездә шушы Большой Шилне Филатовка районында без түлке менән 300 метр гына читтәрәк нефтьчеләр урамында торабыз. Менә бу газ безгә дә кушылды. Без бик шатбыз. Тукай районы буенча гына быел 1 меңләп шәхси йортка газ үткәрелде. Бу уңай күрсәткеч. Шәхси йорт төзергә теләүчеләр саны арта бара. Мондагы кебек төзелеш бер кайда да юк дип ассызыклады инженер шелтәрләре баш идарәсе директоры Җәүдәт Миннәхмәтов. Газ керткәннән соң икенче төп мәсьәләләрнең берсе булып халыкны су белән тәэмин итү тора. Тукай районының менә бу Шилнеләр ягы, Шилне авыллары ягы элек-электән сусыз капмаган. Шуңа күрә президент тарафыннан акча бүленде 150 миллион. Икенче елга бу микрорайоннарны без барсында су белән тәэмин итәргә тиеш. Татарстанда 40лап программа эшләп килә, шуларның 5-се Тукай районында гамәлгә ашырыла. Гомумән менә бу микрорайонда, бу якта, Кече Шилне, Әҗмәккә ягында безгә кирәк социаль объектларда, балалар бакчалары. Һәр Олы Шилнедә безгә обязательно балалар бакчасы кирәк. 500 урынга мәктәп салырга дибез, врачлык амбулаториясе салырга дибез. Моннан тыш якын киләчәктә юллар салырга да вәгъдә итәләр. Лилия Хабибҗанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Біз сіздің исегізге төшерәбез вакцина ауру юқтырудан яки авырның катлануыннан качуның бердән бер ышанычлы сулы. Прививка ясатырга ашыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Только с 26 по 31 октября выставка продажи белорусской обуви из натуральной кожи. Мужские и женские коллекции осень-зима. Ждем вас в выставочном центре «Экспо-Кама». Ищите сиделку для близких? Тысячи жителей Татарстана выбирают для своих родителей Центр содействия. Не разрывайтесь между семьей и тяжело больными родителями. Мы поможем, даже в самых сложных ситуациях. Наша работа – забота о ваших близких.